Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler, indi Allah Teala'nın rahmeti bilen bugün silashib bitasi kelgan sözübüz inşallah haqlıq ders silov turunda. Albatta, bunun ders silerge kerak ekanin, haqliqni aytirga kerak ekanin siz indi barchagızda bilasiz şolay bit. Чыннан да ялган ул иң зур гынах десең дә була. Иң зур гынахларның берсе демим, иң зур гынах десең дә була. Ни өчен дигәндә, чөнки һәр бер гынахны карасаң, аның нигезендә ята ялган. Мәсәлән, ширк кылу. Аның нигезендә ята ялган. Син ялганлыйсың. Шулай бит. Аллаһ Тәаләдән башка тагын нәрсәнедер яки кемнедер Алла дисең. Һәр бер шушы гынахны кылыр өчен инде кеше ялганга керә. Яки киресенчә, ялганга кирип гынах кыла. Һәм әлбәттә, дөресен әйткән кеше, хаклыкны әйткән кеше, ул иң кыю һәм дә инде әлбәттә иманлы кеше булып санала. Чөнки Аллаһ Тәгаләдән башка ул бер нәрсәдән һәм бер кемнән дә курыкмый. Мәсәлән, әгәр дә кеше нәрсә өчен ялганлый дип сорасагыз, шулай бит, нәрсә өчен ялганлый? Ялганлый ул үзенә файда өчен яки кемнәндер куркып. Шулай бит. Менә хатынга нәрсәгә ялганлыйбыз без? Понятно, куркып ялганлыйбыз, шулай бит инде монда. Монда файда юк инде безгә. Шул куркып ялганлыйбыз, бер хәл кыла күрмәсен дип, шулай бит инде безнең белән. Шуңа күрә дә кеше шушы ялганга бара, куркып яки файда эзләп. Әгәр дә син куркасың икән Алладан гына, яки файданы күрәсең икән Алладан гына, син бер вакытта да ялганламыйсың. Гел дөресен әйтә торган буласың. Менә шуңа күрә бу иман белән бик тыгыз бәйле. Шушы дөресен сөйләү һәм дә инде ялганлау яки ялганламау. Мөхтәрәм кардәшләр, дөресен сөйләү безнең тормышыбызның нигезендә ята. Без мәгълүматны каян беләбез? Дөньяны ничек танып беләбез без? Бары тик шушы гыйлем алып, мәгълүмат алып. Бер вакытта да без үзебез бу дөньяны танып бетерә алмаячакбыз. Әгәр безгә хәзер әйтсәләр, менә бу дөньяны үзең ирән дисәләр, шулай бит, без каяда булса халак булачакбыз. Безгә әйтәләр, мәсәлән, менә Иракта, мәсәлән, әйбәт рәхәт диләр. Юк, барып карап кайтыйм әле дисең, шулай бит инде. Барасың да син анда атып үтерәләр, мәсәлән. Сорап тормыйлар. Кемде бу, каян килгән бу, шулай бит инде, атып үтерәләр. Ягъни син шушы илне үзең барып кешегә ышанмыйча барып белеп карыйм дисең, шулай бит халак булырга мөмкинсең. Шулай ук син әйтәләр икән, менә бу әйбер агулы дисәләр. Син әйтәсең, туктале, үзем тикшереп карыйм әле дисең, шулай бит. Эчәсең дә үләсең. Менә шуңа күрә без дөньяны белеп тануның нигезендә ята, мөхтәрәм кардәшләр, дөресен сөйләү. Әгәр дә ялган таралса, ялган сөйләү таралса бу дөньяда, кеше ялгыша, саташа башлый. Кеше ялгыша башлый. Мәсәлән, ничә еллар буе врачлар киңәш итеп килделәр, шулай бит. Ашар алдыннан 100 грамм файдалы дип. Ничә еллар буе бит ул. Ничә еллар безгә моны Совет чорында шулай бит әйтеп килделәр. Хәзер генә кайбер табиблар әйтә башладылар, моның бернинди файдасы юк дип. Чөнки безнең ашказан кирәкле, әйтик, әчетер өчен кирәкле алкоголь дип әйтик инде, аны ашказан үзе эшли ди. Безнең организмны ул кирәк түгел ди. Ничә еллар безгә әйтеп килделәр бу файдалы дип. Ягъни менә шушы ялган сүз аркасында кеше үзенең гынахын аклап килде. Һәм әкрен генә шулай бит инде менә шушы кеше тормышы башка начар юл белән китеп барды. Менә шуның эчендә әгәр дә дөньяда ялган таралса, кешенең тормышы да, яшәеше дә шулай бит бетә, бузыла. Минем инде берсендә тарих укыганда сораганым булды. Берәү әйтә, тарих укытучы әйтә инде, анда инде борынгы халыкларны өйрәнәбез. Ул әйтә, менә Геродот фәлән халыкны варварлар дип әйткән ди. Мен әйтәм, Геродоттан башка әйткән кеше юкмы монда? Бу халык турында. Юк ди. Әйтәм, Геродот ялган әйткән булса. Без хәзер ничә буын шулай бит бу халыкны варвар дип әйтеп киләбез. Әгәр дә Геродот үзе варвар булган булса,
Варвар бит тәртипле кешене варвар дип уйлый. Варвар үзен тәртипле дип уйлый ул. Шуңа күрә ул күрә икән тәртипле кешене, шулай бит ул аны варвар дип уйлый. Мәсәлән, мөселман кешесенең ашап утырганын күрсәң, ул варвар ди. Кул белән ашап утыра. Бакырда беткән монда кадәр. Шулай бит. Байттырып кулларын жалап утыра әле ул. Мөселман кешесе варвар бит инде, шулай бит. Әгәр кашык белән ашаган кешегә карасак, аның күзе белән карасак, бу варвар. Ләкин мөселман күзе белән карасак, кашык белән ашаган кеше варвар. Шуңа күрә дә менә монда, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә бер кеше ялганласа яки объектив булмаса, бу инде үз чиратында бөтен тарихка, кеше тормышына тәэсир итәргә мөмкин. Шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә безгә дәресен сөйләргә куша, дәресен әйтергә куша. Хәтта ул синең дошманың булса да, яратмаган кешең булса да, шулай бит, хәтта синең үзеңгә зыян килә торган булса да. Шуңа күрә бүген әгәр дә карасак, иң объектив тарих ул мөселманнарда. Иң объектив тарих. Мөселманнарның, гарәпләрнең язган шушы язмалары аркылы тарихны өйрәнәләр бүгенге көндә. Чөнки калганнары исенә төшкән бер кеше тарафыннан яңадан язылган. Әйтик, мәсәлән, шушы безнең элекеге болгарларның ничек яшәгәнен яки шушы җирдә урысларның ничек яшәгәнен біз Ахмад ибн Фаддан булмаса бәлки белмәс идек тә дәресен, шулай бит, дәресен белмәс идек. Белер идек, әмма дәресен белмәс идек. Ничек итеп монда яшәгәннәрне шулай. Менә шуңа күрә дә монда инде теләсәң теләмәсәң дә, мөхтәрәм кардәшләр, дәресен әйтү безнең динебез буенча ул нигез булып тора. Һәм шуңа күрә дә кешенең аның төзелеше дә шулай. Кеше ышанучан. Гадәттә ул әйткән сүзгә ышана. Әйтик, мәсәлән, полициягә барсаң, допрос алып барганда, шулай бит сиңа сорау бирәләр һәм синең җавапларыңны язып баралар. Ул синең һәрбер җавабыңны шикләнми, чөнки гадәттә кешегә сорау бирсәң, ул дөрес итеп җавап бирә. Детектор лжи шуның белән эшли дә ул. Кеше ялганлый башласа, аның организмында сбой барлыкка килә. Әгәр дә кеше ялганлый башласа, ул тирли, йөрәге катырак тибә, шулай бит. Я булмаса анда күз алмалары зурайып китә. Ягъни кеше каушый башлый. Ялганлау аның табигатенә туры килми кешенең. Һәм детектор лжи шуның белән эшли. Шуның җавап куялар да кешенең тәнендәге үзгәрешләрне сизәләр. Димәк, ялган безнең тәнгә үзгәреш бирә, стресс бирә. Кеше дөресен сөйләргә ясалган. Әгәр дә кеше инде ялган сөйли башласа, ялган белән яши башласа һәм кирләмәсә, каушамаса, димәк, бу кеше языла кәззәб. Ялганчы дип языла Аллаһ Тәгалә каршында. Ата ялганчы диләр бездә, шулай мондай кешене бу инде уйлап та тормый. Русча әйтсәк, нахату сочинять та инде, шулай. Уйлап та тормый, бу үзеннән үзе ялганлый торган була. Менә шулар турында, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Инна сидқа яхди иләл бир." Дөресен әйтү ул изгелеккә, яхшылыкка алып бара. Ва иннал бирра яхди иләл җанна. Изгелек һәм яхшылык ул җәннәткә алып баручыдыр. Ва иннар раҗула ла ясдуқу хатта юктаба сиддиқан. Кеше дөресен сөйләр шул дәрәҗәгә кадәр Аллаһ Тәгалә каршында сиддиқ дигән дәрәҗә ала. Сиддиқ ул, мөхтәрәм кардәшләр, бик зур дәрәҗә. Кешенең бар дәрәҗәләре безнең динебез буенча. Бар гарифин. Шулай бит, танып белүчеләр дип әйтик. Бар сиддиқ, бар шуһада, шаһидләр. Менә бу дәрәҗәләр. Бу дәрәҗәне Аллаһ Тәгалә мөэмин мөселманнарга бирә торган. Без беләбез ике генә сүз. Мөэмин мөселман, кафир, шулай бит. Ләкин мөэмин мөселманнар арасында да бар дәрәҗәләр. Аларның да бар, шулай бит, шушы алың сыйфатларына карата үскән бер урыннары. Менә шушы сиддиқ дигән дәрәҗәне, ягъни дөресен әйтүче дигән дәрәҗәне Аллаһ Тәгалә бирә дөресен сөйләгән кешегә. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Иннал кәзиба яхди иләл фуҗур." Ялган кешеләрне гынахка алып барады. Чыннан да, әгәр дә карасак, ялганлаган кеше ул барыбер гынахка керә. Ялган үзе гынах булса, бер ялган үзе артыннан тагын башка шулай бит гынахларны алып бара. Һәм, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы әл-фуҗур, гынахлар белгәнебезчә, шулай бит кешене тәмугка алып керә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кеше шул кадәр ялганлар ди, шул дәрәҗәдә ди, Аллаһ Тәгалә каршында кәззәб дигән дәрәҗә алыр. Ялганчы дигән дәрәҗә алыр.
Менә кәззәп, ялганчы дигән дәрәҗәне бу дөньяда да кешеләрдә күрергә була. Бар шундый кешеләр шулай, аларга ышанмыйлар инде. Аларга ышанмыйлар. Минем дә бар бер-ике шундый таныш кеше, мин алар белән утырганда әкият тыңлаган кебек утырам. Яңа бер сүзенә ышанмыйм. Просто кызык әкият тыңларга теге. Ул китә шулай сөйләп инде, мин фәлән, мин тегән, минем монда эшләр, бизнеслар бар, фәлән акчалар, тегеләй булай. Син инде беләсең ялган икән. Башта миңа ышанадыр инде әлбәттә. Аннан соң инде ялган икәнен син аның белеп аласың. Менә бу инде Аллаһ Тәгалә каршында кәззәп дигән дәрәҗә алган. Ягъни ул инде бетте, ул үз ялганына бәлки үзе ышанадыр инде хәзер. Ул параллель дөньяда яшидер, бәлки шулайдыр, кем белгән шулай. Һәрбер нәрсә әйтсә, тизрәк ялган турында уйлый ул. Дөресен әйтү турында түгел, ялган турында уйлый. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә шушы дәрәҗәдән безгә сакланырга кирәк. Ләкин бөтен очракта да дөресен әйтү әйбәт түгел. Бөтен очракта да дөресен әйтергә ярамый. Без менә шундый кешеләрне беләбез, шулай бит, кая гына барсалар да дөресен әйтәләр. Киләдә ул сиңа, син дип үпкәләмә ди, мин сиңа дөресен әйтәм ди. Шулай бит инде. Шулай дип әйттеме инде, хәзер всё. Син кулыңны куясың дип әйттереп тартам мин моңа хәзер берне. Шулай бит инде. Бөтен очракта да дөресен әйтергә шулай бит файдалы түгел. Файдалы түгел. Үзеңгә дә шулай бит файдалы түгел әйткән кешегә дә. Шуңа күрә дә инде дөреслекне әйтми торган очраклар бар. Нинди очраклар? Беренчесе гайбәт сөйләгәндә. Сиңа ялган, миңа чын дип шулай бит сөйләп китәләр гайбәтчеләр. Безнең шундый укытучы бар иде мәктәптә. О боже, укытадыр. Утыра да сезгә ялган җегетләр, миңа чын дип сөйләп китән, ул әкият инде ул. Әкият шулай бит, сезгә ялган, миңа чын дип, менә шул. Шулай дип сөйләп китәсең, шулай бит. Я булмаса гайбәт булмасын, гыйбрәт булсын дип кеше гайбәт сөйли башлый. Менә бу гайбәт дөрес булса да, моны әйтмәүең хәерлерәк. Дөресен әйтеп калыйм әле, мин дөресен әйтергә яратам дип, моны сөйләп йөрергә кирәк түгел. Икенчесе, мөхтәрәм кардәшләр, кеше турының, кешенең яманатын тарату. Беренчесе гайбәт ул дөрес сүз булса да гайбәт була шулай бит. Хәтта бәлки яхшы сүз булса да ул гайбәт булырга мөмкин. Әйтик, мәсәлән, син сөйләп бирәсең, ана фәлән кеше квартира алган. Бу начармы, яхшымы? Бер караганда бер юк бит инде моның, нимә бит? Бер юк. Квартира алган инде. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, син шуның белән бу кешегә карата кинчелек тудырырга мөмкинсең. Кеше бит белмисең кеше күңелендә нәрсә икән. Менә син килдең дә әйттең, ана фәлән кеше квартира алган, теге әйтә, кая акча каян алды икән ул? Ничек кеше әйбер аласың бу? Нишләп мин генә ала алмыйм соң бу дип. Менә шулай иттереп кеше көнләшә башлый. Бер караганда бу нейтраль информация, шулай бит инде. Просто сөйләшсәң була бит инде. Яки фәлән кеше машина алган. Миндә дә шулай. Кай вакытта теге машина алгач шалтыраталар. О, хәзрәт кыттый машина алгансың икән. Каян белгән? Мин бит әйтмәдем. Шулай бит. Димәк, синең яныңда битараф булмаган дусларың бар синең. Синең машина алганыңа битараф түгел алар. Сине бит, сине инде, конечно, синмичә. Тагын ничек әйтсин, башкача әйтә алмый инде аны. Сине инде шулай бит. Синең яныңда, димәк, шушы хәлгә битараф булмаган кешеләр бар. Кай вакытта хатынына кайтып сөйлиләр, менә хәзрәт машина алды дип. Хатыныңа нәрсәгә инде ул синең хәзрәтнең машина алуы? Шулай бит. Димәк, битараф түгел ул синең шушы нәрсәдер алганыңа, мәсәлән, бер нәрсә яңартканыңа, мин турында гына түгел, гомумән шулай безнең тормышыбызда. Менә бу очракта, мөхтәрәм кардәшләр, бу мәгълүмат начар түгел бу. Ләкин моны да әйтмәскә кирәк. Нәрсәгә ул сиңа? Синең эш түгел бит, алган җирсен рәхәтен күрсен, бетте китте. Я булмаса, яманатын тарату дибез. Начарлык эшләгән кеше, дөрес бит инде ул, дөрес булса, димәк, дөресне әйтергә кирәк. Менә фәлән кеше булай әйткән, фәлән кеше тегеләй әйткән дип сөйләп йөрисең. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук ярамый. Дөрес булса да моны эшләргә. Өченчесе, дөрес булса да үзеңнең гынах кылганыңны сөйләргә ярамый. Дөрес булса да үзеңнең гынах кылганыңны сөйләргә ярамый. Кай вакытта менә хәзер бит инде дөрестлеген кай вакытта дигән, әллә ничек теге дөнья үзгәрде. Кирәк әйберләрдә бик каты ялганлыйлар. Кирәк әйбердә. Кирәкмәгән әйбердә гел дөресен сөйлиләр. Бер көнне Габдулла Тукай турында язып чыкканнар. Facebook'ta бар инде. Габдулла Тукай төбәтәй киргә яратмаган.
Абдулла Тукай мәдрәсәдә укыганда ук тәмәке тарта башлаган. Шундый мәгълүматлар. Абдулла Тукай, анда сүзләр бар инде шулай бит, кызлар янына йөргән фәлән фәсмәтән дигән. Менә бер караганда дөресен әйтәсең бит инде шулай бит. Аның биографиясе бит инде. Булганмы ул, булмаганмы ул, аның биографиясе бит бер караганда шулай бит. Ләкин бу нәрсә бирә? Бу бер нәрсә бирми безнең өчен. Аның турында әйтмичә калсаң да зыяны юк аның. Әйтмичә калсаң гына бу гынахлар, кешенең гынахлары турында әйтмичә калсаң шулай бит аның зыяны юк. Үзеңнеке турында да шулай. Гынахларың турында әйтмичә калсаң зыяны юк, сөйләмә син аның турында. Ай вакытта кеше әйтә, вот мине әүлия дип уйламасыннар, минем гынахларым күп тегеләй була дип сөйли башлыйлар. Кирәкми? Шулай ук кирәкми. Сиңа кешенең синең турында нәрсә уйлавы мөһим түгел. Аллаһы Тәгалә синең турында нәрсә уйлавы, менә шунысы мөһим. Һәм дөртенчесе мөхтәрәм кардәшләр, кылган изгелекләрең турында шулай ук сөйләргә ярамый. Изгелекләрең турында сөйләргә ярамый. Мактанып шулай бит инде. Булырга мөмкин кай вакытта шулай бит хикмәтен эзләп утырасың, берәр изгелекне дип әйтик инде, уйланып. Анда күңел халәте белән бик тыгыз бәйле. Әмма изгелегеңне сөйләп утырудан файда юк. Мәсәлән, мин фәлән кешегә акча бирдем, мин фәлән кешегә ярдәм иттем, мин фәлән кешегә кердем, хәлен белдем. Менә фәлән кешене мин үлгәнчә карадым, тегеләй булай. Шундый сүзләр шулай бит инде. Ул файда бирә торган әйбер түгел. Чөнки бу очракта рия керергә мөмкин, мактану керергә мөмкин, һәм бу изгелекләрнең савабын бетерергә мөмкин. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә дөресен сөйләргә кирәк. Әмма дөреслекнең чамалап сөйләргә кирәк шулай ук. Һәм онытмаска кирәк бер вакытта да, әгәр дә кешегә килеп, күзенә карап, син аның турында дөресен әйтсәң, ул аны кабул итмәскә мөмкин, яратмаска мөмкин. Шуның белән син бик дөресен сөйләүче кеше булсаң да, синең белән дус булмаска мөмкиннәр. Кай вакытта шулай бит ялганчы кеше белән дус булмыйлар, аңа ышанмыйлар. Һәм дус булмыйлар шулай бит бер туктамый дөресен сөйләп биргән кеше белән дә дус булмыйлар. Авыр кеше ул, андый кеше. Андый кеше бик авыр кеше. Аның янында уен сүз әйтеп булмый, шулай бит. Кай вакытта утырасың, берәр уен сүз әйтеп куясың да, хәзрәт, булай әйтергә ярамый, бу ялган. Сен соң инде китәсең фикх буенча моңа дәлилләп, шулай бит инде. Монда ялганны, ялган булмаган әйбердән аерырга өйрәтә башлыйсың инде. Бу бик авыр нәрсә ул. Һәрбер сүзеңгә дәлил эзләп утыру шулай бит инде. Бу бик авыр нәрсә ул. Менә шуңа күрә андый кешеләр белән дә шулай ук бик каты дуслашасы килеп тормый. Шуның өчен дә алтын уртаны таба белергә кирәк. Әлбәттә ялганларга ярамый, ләкин инде бер туктамый, дөресен дә бөтен җирдә әйтеп йөрү ул мәгънәсезлек булар иде, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шушы әзәлек кенә кагыйдәләрне шулай бит искә төшереп киттек әле бүген. Иншаллах рус телендә сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о правдивости. Правдивость, то есть человек, который говорит правду. Этот человек называется сиддик, который никогда не врет и говорит правду. Естественно, есть мудрость своя в том, чтобы говорить правду. Надо уметь говорить правду, это тоже очень важно. Кто рубит правду матку в любом месте и везде, тоже не всегда со всеми зубами ходит, да? Поэтому, естественно, надо уметь говорить правду, уметь промолчать. Естественно, сиддик – это человек, который в душе не хочет врать. Это состояние души, сиддик. Это даже не состояние языка или дел. Это больше состояние души, я бы сказал. Не я бы сказал, а сказал бы имам Газали, так скажем, да? А то скажете, ты кто такой, чтобы так говорить. Поэтому всегда надо направлять на хороших ученых больших, чтобы твои слова были такие более весомые, так скажем. Это состояние души. Бывают люди, по состоянию души, они уже постоянно врут. То есть для них это пища. Они в этом ничего плохого, зазорного не видят. Они наоборот думают, что это хорошо. Бывает, врут люди специально. И
меняют факты. Сейчас мы это видим по телевизору, где-то в интернете. Даже из-за этого придумали закон о фейковых новостях. Почему? Потому что ложь уже настолько распространилась, что те, которые сочиняют ложь, уже сами были в шоке. Да? И вынуждены были придумать закон, чтобы сами себя остановить. Да? В конце концов, уже сколько можно, да? Уже друг другу уже не доверяем, как говорится, да? Надо придумать закон о фейковых новостях. Действительно, люди настолько уже привыкли к вранью, к лжи, так скажем, что это уже считается нормой, но все начали понимать, что это вредно, что это плохо, что это бьет по репутации, что это экономически вредно и политически. Экономически вредно, например, в Америке давно уже этим пользуются. Распространили какой-то слух, например, глава такой-то корпорации вышел из больницы. Сразу же вы сфотографировали, сказали, он тяжело болен, да? Там сидит уже на наркотиках, на лекарствах. На следующий день акции этой компании сразу же падают. Все. То есть вот ложь и вранье, которое может привести к какому-то экономическому краху или к экономическим проблемам. То же самое и политические какие-то проблемы могут быть. Поэтому, дорогие друзья, естественно, основа всего в этого мироздания – это правда. Это правда. Самые правдивые слова, естественно, это в священных писаниях. Ну, в частности, да, так как мы мусульмане, мы ориентируемся на Коран. Самые правдивые слова находятся там. Поэтому подвергать сомнению Коран или думать, что там где-то какая-то ложь, это считается куфром, неверием. То есть человек превращается в неверующего. Он должен принимать и верить во все это. Некоторые, дорогие друзья, начинают использовать религию в своих целях, врать в религии. Например, придумывали хадисы ложные. Даже есть группа в Телеграме, где распространяют теперь ложные хадисы. Ну, они специально говорят, это ложные хадисы и так и так. Там были очень интересные факты, хадисы, которые я слышал до этого, а оказались, что это ложные хадисы или же слова ученых просто, а не хадис. Но со временем они принимались уже как хадисы. Вот поэтому такое тоже есть даже в религии. Но это, дорогие друзья, естественно, самый большой грех – врать в религии, так скажем. Это приводит к заблуждениям вселенского масштаба. Почему вселенского? Потому что человек попадает в ад, если он верит в эти заблуждения. Его вся жизнь, она может превратиться в ложь из-за этого. Поэтому, естественно, это очень чревато, такие вещи. И такие вещи, они отслеживаются в исламе. Есть хранители хадисов, хранители Корана, да, которые уже поправляют вот такие вот ошибочные или ложные вещи. Сам по себе человек доверчив. Вот на этой доверчивости строится вся наша жизнь, все наше общение. Когда, например, знакомится парень с девушкой, начинают общаться. Они думают, что благодаря этому общению они узнают друг о друге. Это одна из величайших ошибок создания семейной жизни. Сидят и разговаривают. Один врет, другой верит. Другая врет, второй верит. Это просто разговор, основанный на лжи. Ты же никогда не будешь сидеть и говорить, да, вот я такой, я сякой, да? Я грязнуля, я готовить не умею, я такая там, я сякая, да? Или я очень жадный там, денег у меня мало. Обычно как говорят, да, сейчас не лучшие времена, бизнес в застое, да, и так далее. Люди не говорят, что он лентяй. Он говорит, да, пока крах, бизнес в застое пока, да, туда-сюда. Вот поэтому, естественно, и большие ошибки происходят. Человек очень доверчив в этом смысле. И даже вот когда я говорю что-то, люди же верят в вагазм.
Люди верят в вагазм. Хотя и в вагазах бывают иногда какие-то ошибочные или ложные вещи. Но если вы будете проверять каждое мое слово, вы не сможете спокойно сидеть и наслаждаться вагазом. Поэтому основа – это правда. Я должен говорить правду. И вы также думаете, что я должен говорить правду. Когда, дорогие друзья, рушатся вот все эти правила, естественно, происходит крах в человеческих отношениях. Никто никому не доверяет. Сейчас мы, в принципе, это и видим. Сейчас вот кто из вас может сказать, что он может довериться, например, на улице там человеку. Даже однажды вот был такой случай. Одна девушка стояла, я уже рассказывал, напоминаю, просто одна девушка стояла на обочине и тормозила машину. Я остановился. Голова у нее была в крови. Она плачет и говорит, что на нее напали. Там, в кустах, на нее напали. И там ее сумочка, там ее туфли. Она успела убежать. Пожалуйста, помогите, мне надо туда сходить и забрать свои вещи. Мне сразу в голову приходит, да, вот кровь, да, человек заплаканный. Я же должен поверить сразу же, да? Но так как я живу в России, да, я уже родился в России, так скажем, да, и уже сразу же опасение. А вдруг врет? А вдруг это просто сейчас обман, чтобы завлечь меня там, например, да? Запросто. Запросто. Но я все равно пошел, что-то взял там из машины, что-то ключ, что ли, взял, что-то взял. Не помню. Пошел, я говорю, вы, говорю, идите вперед, я за вами. Если там, да, на вас нападут, я могу убежать. Ну, как джентльмен. Девушек вперед надо пропускать в таких случаях. Слышали, да, старый бородатый анекдот, слышали, да, в Афганистане? Да, Ахмад идет, и перед ним 3 жен идет. Ему кричат, Ахмад, говорит, по исламу, говорит, нельзя, чтобы жены впереди ходили, говорит, надо позади, говорит. Кто сказал, говорит? Это, говорит, пророк, саллаллаху сказал, во время пророка, говорит, так ходили. Он говорит, во время пророка, саллаллаху не было, говорит, противопехотных мин. Поэтому в таких случаях, то есть женщину пропускаешь вперед, но действительно на нее напали, действительно там сумка валялась, бутылкой что ли ее по голове ударили, то есть, ну, там кто-то. И мы это все забрали, я ее посадил в машину, отвез в полицейский там какой-то участок, и там оставил, она там осталась писать заявление, там описание там и так далее, и так далее. Ну, действительно, просто сам по себе факт, что я, увидев такого человека, я сразу же подозрение, что этот человек хочет обмануть. Понимаете, везде сейчас так. Да, действительно, любой человек так думает. Когда даже что-то происходит, это вот, понимаете, везде подстава. Вот такие вещи, обманы везде. Поэтому, к сожалению, мир так поменялся уже. Это к большому сожалению. Почему? Потому что люди не боятся лжи, не боятся врать. И люди не хотят говорить правду. Всех пытаются себе какую-то выгоду урывать из-за лжи. Дорогие друзья, говорить правду – это уровень истинно верующего человека. Потому что кто говорит правду, он боится только Аллаха. И он ждет награды только Аллаха. Только у Аллаха. Поэтому всегда надо стараться говорить правду. Но у правды есть, так скажем, уровни у правдивости. Нужно быть правдивым не только там, как в языке, например, да, в разговоре, но еще в некоторых вещах. Вот как, какие это описываются. Первое, конечно же, это правдивость в языке. Когда ты говоришь что-то, ты всегда должен говорить правду. Мы не должны забывать, что наша любая речь – это клятва. По ханафитскому масхабу любая речь человека – это клятва, которую он совершает перед Аллахом. Если человек соврал, значит, он поклялся Аллахом в этой лжи. Что это значит поклясться Аллахом? Он Аллаха призвал в свидетелей. Он сказал, клянусь Аллахом, что я это сделал, например, да? Это значит, Аллах Тааля видел, что я это сделал. То есть он по отношению к Аллаху навел ложь. Хотя Аллах Тааля этого не видел, потому что это не произошло. Этого не было.
и он Аллаху присвоил ложь. Поэтому врать, дорогие друзья, это огромный грех по отношению к Аллаху. Поэтому в речах, в словах должно быть, естественно, должна быть правда. Но можно обманывать в некоторых случаях не с целью обмана, так скажем, да. Это когда миришь, например, кого-то, двух друзей, говоришь там, вот он про тебя хорошо сказал, нет, вот он про тебя хорошо сказал. Хотя это никто ни про кого хорошо не говорил. То есть ты хочешь их помирить. Когда у тебя две жены, можно соврать, да. Соврать каким образом? Не таким образом, что там ты у меня одна, нет у меня жены, да? Нет, это не так. Она знает, что у тебя есть жена. Просто ты говоришь ей, что она самая любимая. Идешь к той и говоришь, что вот она самая любимая, да? Потом, когда они встречаются, да, и говорит, а вот он мне сказал, что я самая любимая. Нет, он мне сказал. И пускай разбираются потом, ты уходишь. И ты уже потом уходишь, да, в сторонку, к третьей жене. Поэтому в таких случаях, то есть, можно соврать жене. Ну, в романтических каких-то моментах. Что одной жене, что двум женам, да, это разрешается, чтобы не было скандала и проблем. И во время военных действий. Во время военных действий тоже можно соврать. Если поймали, да, вас спрашивают, сколько у вас танков, да, я боюсь Аллаха, я вам скажу, что у нас там 53 танка, 19 из них не в строю, да, 150 человек у нас солдат, и так далее, и так далее. Я боюсь Аллаха, я вам правду скажу. Конечно, это дурак. Да. Такого воина лучше самим расстрелять. Такого правдивого человека, пускай он быстрее в рай попадет, да, чем тут всем испортит жизнь. Поэтому во время военных действий, естественно, тут уже хитрость. Идет военный обман, военная хитрость. Но пророк, саллаллаху алейхи применял эти хитрости, да, тоже. Поэтому, то есть это тоже оправдано. Правдивость в намерении и в желаниях. У тебя должно быть правдивость в намерении и в желаниях внутри. Иногда язык твой говорит правду, но намерение твое не говорить правду. И у тебя нет желания говорить правду, так скажем. Вот у тебя должно быть истинное намерение, это истина, это правда. И желание такое, потому что ты внутри должен ощущать правду своих слов, так скажем. Третье – правдивость в решении, то есть твердое решение. Если твое намерение истинно, действительно правда, то ты должен довести это дело до конца. Решение твое должно быть правдивым, значит твердым. Если ты прав в чем-то, значит ты должен это делать. Если ты прав. Иногда, например, когда какие-то вещи делаются, например, надо подписать петицию какую-то, да? Например, там что-то плохое, что-то кто-то там напечатал, надо написать петицию. Это ведь тоже здесь дело сердца. Никто не видит, что ты подписал или не подписал. Имеется в виду друзья. И палец на кнопке стоит. Ты думаешь, нажать, не нажать, подписать, не подписать. Думаешь, подпишешь, это да, действительно хорошее дело. А вдруг кто-то, да, плохо тебе сделает, узнают об этом, да? Вдруг там, Аллах сохласын, аукнется потом где-нибудь где-то, да? То есть вот это вот, когда у тебя за тобой правда, соответственно, у тебя должно быть твердое решение, и это дело, то есть довести до конца. И, соответственно, исполнение принятого решения. Когда у тебя есть твердое решение, ты должен его исполнить. Был такой случай. Анас ибн ан-Надр не смог участвовать в битве при Бадре. Не смог. И когда уже люди вернулись с Бадра, рассказывали, что произошло, какие чудеса там и так далее, да, он воодушевился, очень сожалел, что он не участвовал в Бадре. И он сказал, в следующем сражении, говорит, клянусь Аллахом, говорит, я буду участвовать. Я буду участвовать. И он участвовал при Ухуде, в битве при Ухуде. И когда все бежали от врагов, он бежал к врагам. Он, наоборот, бежал к врагам. Сахат ибн Мугас, рады Аллаху анху, увидев его, сказал, ты, говорит, куда бежишь? Мы отступаем. Куда бежишь? Я, говорит, чувствую запах рая, говорит, не останавливайте меня. А он обещал. Я, говорит, буду участвовать в следующей битве. Это твердое решение. Он участвовал, сразился и погиб.
Тогда погибло много мусульман в этом сражении. Поэтому надо исполнять свое желание. Но бывает и такое, что некоторые люди не исполняют свое желание до конца. Были два человека. Они обещали дать садака, когда разбогатеют, когда у них будет возможность. Это вот наше обещание, как обычно, да? Мы говорим, мы считаем, что мы все бедные. Вот почему мы садака не даем? Мы считаем, что мы все бедные. Поэтому, да? Поэтому у всех у нас есть желание разбогатеть и давать садака. Правильно я говорю? То есть, чтобы садака дать, надо разбогатеть. Сколько бы ты ни богател, ты все равно считаешь, что этого недостаточно, чтобы давать садака, да? Поэтому мы к себе всегда даем обещание. Вот когда я разбогатею, я обязательно дам садака. Построю мечеть, там все там. Всех этих одиноких женщин возьму под опеку. Построю один большой дом, там пускай все живут там, да? Чтобы этих смс-ки прекратились уже. Одинокая женщина там с 3 детьми там и так далее. Всех возьму под опеку там и так далее. Вот были два человека, которые сказали, что они разбогатеют и будут давать садака. Но, когда они разбогатели, они не исполнили свою клятву, свое обещание. И Аллах Тааля ниспослал аят по этому поводу и сказал, среди них есть люди, которые обещали Аллаху, что когда у них появится имущество, они будут давать садака и будут хорошими людьми. И когда у них появились, говорит, имущество, они стали жадными и отвернулись от Аллаха. Аллах Тааля поместил в их сердце нифак, лицемерие. Они стали лицемерными. И когда они встретят Аллаха, они увидят наказание за то, что они врали. Вот такой аят Аллах Тааля ниспослал про этих людей. Поэтому, дорогие друзья, если есть какое-то обещание, если мы дали, мы должны это исполнить перед Аллахом. Ну и пятое, конечно же, твои намерения и дела должны совпадать. Ты обещал, да, сделать что-то хорошее, или ты намерился сделать что-то хорошее, значит, в делах ты делаешь то же самое. Это не должно противоречить друг другу. Дела без намерения, дорогие друзья, тоже нехорошо. Иногда бывает так, что люди совершают хорошие дела без правдивых намерений. Например, лицемеры намаз читают. У них дела хорошие. У них дела идеальные, они хорошие. Но в правдивости в душе у них нет. Поэтому это должно совпадать. Правдивость в делах и правдивость в сердце. Вот эти, дорогие друзья, некоторые моменты, которые мы должны в правдивости соблюдать в своей жизни. Иншаллах, Аллах Тааля даст нам большой баракат из этого. Сейчас, дорогие друзья, я, например, лично, я не вижу разницы между мусульманином и между немусульманином, когда они разговаривают. Ну, кроме этих матерных слов, да, сейчас речь идет не об этом, не о матерных словах. К сожалению. Я не говорю о всех, да, я, к сожалению, вот для себя делаю такие заметки. К сожалению, подчас я не вижу разницы. Стоит передо мной, например, не мусульманин, он также может врать, как мусульманин. То же самое стоит мусульманин, может говорить правду, может врать, как не мусульманин. То есть я должен проверять слова у них обоих. Или верю я им обоим, то есть доверяю им обоим. Я, к сожалению, вот разницы не вижу. Увы, дорогие друзья, это печаль, это может быть моя вина, я должен мусульманам, братьям верить, да, но это просто приходит уже с опытом. К сожалению, это приходит с опытом. И действительно, когда человек приходит, начинает тебе рассказывать, и ты ему, например, наоборот, приводишь доводы, давай, брат, остановись, давай, я расскажу на самом деле, как было. И ты ему говоришь, он говорит, да, говорит, так было. Говорит, зачем тогда врешь? Зачем ты тогда врешь? Не надо врать просто, правильно? К сожалению, поэтому сейчас уже нет такого доверия. Женщины сейчас перестали выходить замуж за арабов, за турков, потому что они врут. Уводят их туда, да, и там оказывается не то, что они обещали, так скажем, да. К сожалению, большому сожалению, вот это не должно быть нашей как бы визитной карточкой. Наоборот, наша визитная карточка – это правда, это истина. И это, дорогие друзья, нас не красит, если такого у нас нет.
وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.